Хөрмәтле милләттәшләр! Бүген сезнең алдыгызда иҗат кичәләре ике шагирднең. Берсе безнең Татарстаннан, Башкортстаннан тумышы белән бөтен дөньяга танылган Айдар Халим. Икенчесе шулай ук танылган безнең Рәсәй күләмендә, ну, дөньяга да шулай ук танылган Әхмәт Саттар. Бу ике шагыйрь икесе ике төрле, әлбәттә, иҗат итәләр. Үзләренең иҗатлары турында алар үзләре сөйләр, шигырьләр укырлар, тагы анда сөйләрләр. Аларның не только шигырьләре, аларның бар и повестьлары да бар, романнары да бу, романнары да бар, бу бигрәк тә кагыла Айдар Хәлимгә. Ул и язучы, ул и шагыйрь, ул и публицист. Аның бик зур, бик күп китаплары дөнья күләмендә таралды. Татарлар арасында таралды, башка халыклар арасында таралды аның китаплары. Аның китабын даже арестовать иткәннәр иде, сол вакытларда булды заманлар. Икенче язучыбыз безнең Әхмәт Саттар. Ул да шулай ук зур язучы, менә гомер буе яза, шигырьләр яза, җырлар яза, иҗат итә. Аның җырларына безнең композиторларыбыз көйләр яздылар. Хәзер сүз бирәм Әхмәт Саттарга. Рәхмәт. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр, дин кардәшләр. Мин бүген бик шатмын, шундый безнең тере классиклары белән бергә иҗат кичәсендә үткәрергә. Айдар Халим, менә бу ике иптәшебез кичә китапларын тәрҗемә итәрбез, тәкъдим итәр безгә. Ул тере чынлап та менә ике кеше монда, берсе инде этимология ниләр инде, этрусларның нин татар теленнән тапкан, ә бу кеше инде гомер буе теге бер институтның хәлен эшләтеп биргән бу менә инде безнең милләттәшебез шундый ике табаклы ни китап язган этимология татарского языка. Ничек? Да, да. Нурмөхәммәт Хөсәенов. Нурмөхәммәт Хөсәенов. Нәсим Сахапов кичә булды. Дәвам. Да, Нәсим исемнәрен белеп әйтергә кирәк. Да. Шулай. Ну, һәм дә инде Айдар Халим, инде үзегез беләсез, бу нигә Татарстанга, Россиягә түгел, нигә бөтен дөньяга таралган әдип. Без аны әдип диябез, әдип инде, инде просветитель дигән сүз. Просветитель төрле яктан. Сәясәт ягыннан, политика ягыннан, шигърият ягыннан, ниләр, сәнгать ягыннан шундый кешеләр белән бергә иҗат кичәсендә катнашу миңа зур-зур бәхет һәм бәйрәм. Ну, кыскача, инде мин ике телдә язам, татар телендә һәм рус телендә. Чыгышым белән мин Сергач районыннан, Кочко-Пожар авылыннан. 9 яшендә әтиебез безнең китерде безне Мәскәүгә. Шуннан итеп мин инде Иске Арбатта, на Старом Арбате, я вырос среди русской культуры, шулай итеп ике телдә. Әниебез безнең мөгаллимә иде, әни дә башлаучы әнидән теге мәктәптә. Шулай итеп без Без биш бала Мәскәүдә үссәк тә, барыбыз да менә үзегез күрәсез, татарча сөйлибез, телебез татар инде, динебез ислам. Шулай итеп, рәхмәт минем әниемә, ул үзе дә мөнәҗәтләр яза иде. Шулай итеп, мин дә 10 яшендә беренче мәртәбә татар телендә шигырьләр языпмын. Шундый юмористик типлар белән такмаклар инде. Алардан да мин туганнарым тапканнан безнең нидә чардакта. Вот. Ул менә кыскача анда инде институт, анда инде армия, Кремльдә эшләдем 12 ел, метрдотель булып, старший метрдотель булып, но һәм шул никогда гына эшләмәдем мин, зур начальниклар булдым, и научный сотрудник, и глава, и главный инженер ТСУ РСФСР идем. Шул вакытта һәм, һәм дә мин, не, минем өстәлемдә кыстырган китап иде, китаплар, шигырьләр укып, татарча, русча һәм яза идем. Вот докатился до того времени, хәзер инде я профессиональный писатель, член Союза писателей России и Татарстана, лауреат вот двух премий, Алла бирсә. Вот, значит, ике телдә язам. Миңа бер нигә башлауда да ук мин үземнең рәхмәтләреңне рәхмәтләремне рәхмәтләремне әйтер идем Айдар Хәлимгә, чөнки мин аның белән таныш 25 еллар элек, наверное, иде. Ул ни Милли Мәҗлиснең инде җитәкчесе иде. Это первая татарская общественная политическая организация иде. Мин менә менә шул белән башка патриотлар белән без Казанга килгән идек һәм һәрбер нигә инде, һәрбер съездга, аннан теге ни референдум вакытында без тугызау проверяющий Мәскәүдән идек. Чөнки без теге референдумда теге җиңдек, республиканы тетәргә бирмәдек. Менә шул заслуга менә прежде всего нигә инде Байрамова инде инде аннан Айдар Халим инде Миначев менә бу чын татар патриотларының вәкилләре инде. Мин дә алар белән бергә эшләп, тырышып, мин дә үземне бәхетле саныйм, чөнки нинди булса бер нинди милләтемә, халкыма ярдәм бар икән. Дип уйланам. Менә шул рәхмәтләремне мин шигырь белән әйтәмен. Менә бу нигә Мәскәүдә чыга шундый поэтический альманах, әһлият чыга, шундый китап сборный инде. Менә только члены Союза писателей уровень самый высокий инде. Шунда минем шигырьләрем Айдар Хәлимгә багышлаган. Менә Аргамаки. Аргамаклар үзгә канатлы атлар безнең инде ревиятта, ревиятта безнең ревиятта ниләр поэтический конь, менә как Пегас урысча инде. Аргамаки. Айдару Халиму, писателю и общественному деятелю, кавалеру Ордена Белого Креста, Международной конференции рыцарей культуры «Защита жизни на земле», город Амстердам. Шигырьләр. Багышлаган шигырьләр, аргамаклар. Где аргамаки, быстрые как ветры, серебряные наши стремена, о давние заволжские рассветы, о наши золотые времена, о кони, прославлявших народных бунтарей, носившие дорогой Салавата эпических своих богатырей, о кони, пробежавшие по свету за сотни зим и весен до меня, о наши кони, канувшие в лету, по тысяче верст носившие меня. Ә бу татар телендә. Татар телендә. Аргамаклар. Әдибебез, әдибебез Айдар Хәлимгә. Мин хаман әле заман анда кешеләрне әдипләр дип. Чөнки безнең справочник Союз писателей Татарстана наконец-то написали, что язучылар түгел. Язучылар менә ниләрдә дворикта яза, инженер да яза, ул язучы була. Ә әдипләр это просветители дигән сүз. Шулай итеп, әдипебез Айдар Хәлимгә кайда безнең җилдәй аргамаклар, җир тетрәтеп үткән даныбыз, Иделемдә ерак калган таңнар, кайда безнең алтын чагыбыз, кайда безнең алтын урдабыз? Җыеннардан халык батырларын бәйсезлеккә илткән аткайлар, гасырларның җитез чаптарларын салаватлар җилгән канкайлар, миңа чаклы 100 яз, 100 кыш алдан җиһан буйлап җилгән атларым, сезнең белән гомер суын кичеп, киләчәккә чапкан чакларым, азатлыкка чапкан чакларым. Идел йортта язгы җилләр исә, бәйгеләрдә уйный атларым, Халкыбызга янә иман инә, Баш күтәрә болгар татарым, Рухын күтәр, батар татарым. Рәхмәт. Позвольте это вручить моему другу. Ну, брат, монда ниләр? Ханым. Ага. Пока вот так снимем людей. Менә бу татар телендә хәзер Казанда ята бер китабым, икенче китабым инде татар телендә Рубагилар дип инде атам мин. Мин Рубагилар китабын күптән инде чыгарган идем рус телендә. Аннан инде дуслар әйттеләр, ник инде син инде татарча аларны тәрҗемә итмичә язмыйсың? Мин инде өстәдем дә бер 100 200дән артык рубагилар. Ул дүрт юллар шундый рубайлар инде. Так, татар телендә. Омар Хаямга итеп ияреп инде. Да, да, инде ул инде Омар Хаям это мой первый учитель. Так, мин инде аларны яшь вакыттан укып искитә идем, шундый ничек кыска гына нидә язып, шундый анда зур фикерләр, инде там, как бы увлекся этим, и вот, значит, инде И вот менә урысча чыкты китабым, ә хәзер татар телендә. Алла бирсә чыгар, тагын да бер 50 мең акча кирәк. Рәхмәт. Гафу итегез, олы. Менә ниләр инде. Менә рус телендә, татар телендә. Мир дому твоему. Казалось, нам войну похоронили. Два полусвета кружат в зыбком мире. Пусть вечным будет мир тебе и мне, мой незнакомец на чужой земле. Перевод. Сүз Бу, бу, да, да, перевод. Моментально перевод ясыйсың мәллә? Юк, юк инде, баш ватып. Булмый, алар булмый. Не дә. Менә ни ди, инде, ни ди инде. Сүз әйтердән алда уйла каләм. Юлчы юлны сайлаган сыман, маңгай бөкмик ялган көзгеләргә. Каләмчеләр исә каһарман. Э, ну, перевод такой. Значит, э, управляй языком. Для одних язык как говорильня, а другим он служит словно крылья. Пустоватым суждено болтать, а крылатым суждено летать. Ну вот, шундый минем ниләр инде, шул теге э, э, пробы пера татар телендә. Э, Рубагиларны. Бер китап язып бирдем, сейчас вот Казанда ята. Менә ни, ниләр инде посвященияләр, моны Мәскәүдә яши безнең милләтебезнең дахи шәхесе академик Алгас Агдас агай агай Бурхановка Куда идешь, Россия дигән китабын укыгач. Нигә даулый Кара диңгез? Даулый, шаулый бүген Кара диңгез. Әкияттәй дию, дию шикелле. Кичә генә көзге сыман тигез зәңгәр йөзе иде сөйкемле. Нигә даулый икән изге диңгез? Бу дөньяга бәлки үче бар. Тынычлыкка Тәңрем салган нигез, Без булдыкмы аңа ихтыяр? Кемдер янә локаль сугыш ача, Бомбалата дошман Әфганны, Яулый бара АКШ мөселманны, Кешелектән шәфкать нуры кача. Куандырып иблис сайтанны. Кемдер байый кеше аркасында, кемдер мохтаҗ кара ипигә, бәйсезлегем кемнәр кул астында, бәйсезлектән җаным интегә. Намуслыгың кайда, әй чордашым? Адәмлегең кая зая киттеме? Җирдәшләрем, заман кардәшләрем, ахырзаман әллә җиттеме? Кая китте намус яклаучылар, әшәкене ыргып сөрүче, яулык астан иркә елмаюлар, егетләрнең айнык йөрүе. Җан көннән көнгә бетә сафлык, әдәп, ярты җирнең шаш ярты җирнең шашкан акылы, көнбаш батыштан сөрә без бозык гадәт. Яңа башлыклары аркылы. Мин аңладым сине, Кара диңгез, бу дөньяга, бу дөньяга хакың, хаклы үчең бар. Гәрчә юри шундый заман дибез, бу фикергә каршы акыл бар, бозлыкка, бозыклыкка каршы ислам бар. Мин әле юмор да язам, менә үзем инде гаиләмнән язган шигырьләр, юмор. Хәерсез бүләк. 8 март көнне бүләклим дим хатынны. Җиткәч быел март башы алам колак сыргасы. 20 тәңкә түләп, вәт менә әйтәм, шәп бүләк, бер киңәнсен хатыным дим, гел үпсен лә картын дим. Игътибарсыз ир син дип, юкса һаман тиргим бит. Син мине сөймисең ди, хатын дип белмисең ди, кеше ирләре кебек бүләк тә бирмисең ди. Һәр сигезенче мартны тондыра бит колакны. Килеп тә җитте бәйрәм, иртән хатынга әйтәм, кара әле, хатын, дим, нәрсә алып кайттым, дим. Минем бүләкне күргәч, нәрсә икәнен белгәч, хатын әйтте аптырап, эх син сукыр, эх дурак, нинди бүләк тапкан бит, сырга алып кайткан бит. 20 ел торып бергә, күрмәгән икән бер дә. Менә нинди кеш пешмәгән, колакларым бит чишмәгән. Хәзер белмим нишләргә, колагынмы чишәргә, гомеремдә бер бүләк алдым, анда да дуракка калдым. Сырга, сырга, алка. Сырга. Сырга. Менә мин теге ни, э, ни теге афоризмнар клубында э, э, кайным инде давно. Менә татарча һәм русча язган афоризмнар. Менә бу теге Чепуха дигән журнал, бик батыр журнал. Монда көләләр инде патшалардан да, Владимирны да, башка да көләләр. Бу демократический шундый журнал. Шунда инде мине дә теге финалист итеп куйдылар. Инде минем шигырьләрне укып, мин менә шуннан берәрне укыйм сезгә. Юмор инде бу. Не, не, помните, нидә бар иде шунда безнең лозунг партия наш рулевой. Наш нет, народ и партия едины. Ә мин әйттем, инде народ и юмор неотделимы. Ахмед Саттар, 20-21 век. Из рассекреченных, якобы, из рассекреченных данных ООН человечество заметно поумнело, а дураков не убавилось. Дальше. Совесть не шляпа, ее не наденешь на голову проходимца. В любом законе, присяге или приказе есть доля цинизма одних над другими. До женитьбы я не верил в летающие тарелки, а после они пролетали мимо и даже приземлялись на моей голове. Глобализм – это новое вирусное заболевание мировой олигархии. К сожалению, только после выборов мы узнаем, что наизбирали не тех. Девиз сатанистов – жить по чести и уму не позволим никому. Крылатая мысль россиян с приходом капитализма между чиновниками и простыми гражданами укрепилось устойчивое взаимопонимание. Иллюзии выборов. Наш народ обладает удивительной способностью частенько голосовать против себя. Власть, как и наркотик, коль попробовал, притягивает навсегда. Непорядочный человек не признается даже в пустяковых ошибках, а порядочный признает и свои, и чужие ошибки, и потому пользуется уважением окружающих. В мире еще не было астронома, который видел Бога. Человек, умеющий классно надувать других, достоин и, класс, и сам классного обмана. Характер – это судьба. Яркость свечения звезд зависит от окружающей темноты. 1 грамм желчи злопыхателя может отравить жизнь целого коллектива. Абсолютная честность пора взять под защиту от окружающей среды. Будучи даже патриотом Отечества, я недолюбливал коммунистическо-атеистическую власть, а ельцинско-гайдаро-чубайсовскую вдвойне. Мне кажется, раньше и негодяи были поприличнее, и дураки поумнее. Люди, будьте бдительны, не доверяйтесь самим себе и другим сомнительным личностям. Хочет быть независимым начальником, делай все сам. Неделимая дилемма. Как согрешить и не прогневать Бога? Вот что вопрос. Только очень умной женщине Дано оказаться чуть глупее себя. Миссия настоящего поэта – быть совестью нации. Повторяю, миссия настоящего поэта, писателя – быть совестью нации. Я думаю, здесь присутствуют именно такие люди. Пропорционально весу кошелька. С исчезновением языка исчезнет и нация. Капитализм – крестный отец бандитизма, а бандитизм – прародитель капитализма. И чего не выдумает женский ум, когда рядом кум? Когда обезьяны изучили человека, они наотрез отказались от эволюции. Из примет нового времени старый Арбат офонарел. Там не только фонари, там еще вообще офонарелые люди ходят. Выброшенный за борт берегов не выбирает. Не закончилось. Цитата из военной доктрины НАТО. Дураки и тараканы неистребимы. Повторяю. Цитата из военной доктрины НАТО. Дураки и тараканы неистребимы. И все же лучший смех над теми, которых сегодня рядом нет. Тени подозрения трудно смываются. Некоторые женщины не знают, где у них левая, а где правая рука, но точно знают правую руку мужа. Дураки прислушиваются к глупостям, а умные к мудростям. Дорогой читатель, если вас застали данные афоризмы, не берите это в голову, поскольку вышенаписанное не только про вас. Ассаляму алейкум. Татарча. Әхмәт әфәнде, бер генә. Монда җыелган Мәскәү татарларын татарга якынрак китереп, татарлар турында безнең рух күтәрерлек фикерләрегез бармы? Шул турыда сөйлик әле. Менә хәзер генә укып чыккан идем мин аны. Кеше сөйләсен инде, сөйләсен. Да. Чыккан идем. Белдерәсен. Юмор. Бер көнне кайтам Сергачтан, бер нәрсәкәйне озаткан идем. Монда яз башы сиреннар ата, ниләр, сандугачлар сайрый. Авылга, туган авылыма кердем дә, монда мин чип-чистый шундый ак костюмнан идем, американский. Монда бер төркем этләр миңа бәйләнде. Мин бераз башта шампанский инде, там менә как юр белән генә можно обойтись инде. Болар ауды, ауды мине өрәләр. Монда бер маска иде, мин шул нигә маска бастым да, там иптәшләр, мин бит ни инде авыл малае, менә сезнең кебек авылдан авыл концерт куеп йөргәнмен. Менә Себерле бер өскүче бар кебек. И һәм инде адәм сезгә мин сезгә шигырьләр укыдым. Укыдым берәр шигырь үзләренә мәхәббәт турында тына калдылар. Моннан тау битеннән төшәләр ни инде бер сәгать инде төн кайталар ни яшьләр. Алар күрәләр теге нигә бачушка баскан бер әфәнде ак костюмнар этләргә шигырьләр укый. Ә этләр минем көлә алдылар мине. Алар килделәр дә, анда мин инде тагын да катырак итеп шигырьләрне укыдым. Аннан инде бу тынатлар теге этләр. Мин авыл буена аларны китердем дә, әни мине көткән инде соңгы аш белән. Ул да юрлый иде, күрде дә инде капкасында монда этләрне. Атам улым, бит мин бу пельменне бу иптәшләреңә әзерләмәдем дип әйтә. Әни әйтәм, менә бер үзләренә. Әни инде алар мине менә кимичә озаттылар өйгә икән. Иртән инде мин шул шигырьләр яздым. Этләр өрә. Миңа тагын өреп калды этләр. Нәрсә өчен үтер аңламыйм. Бара идем аппак таңнан мин. Беркемгә дә барып ягылмадым, авылымның бары кунагы. Бу илләрдә булдым бер көн генә, урамнарны тирек тик бер урадым. Шынлык бозып, хәтта шылт итмәдем, җыермадым хәтта кошлар да. Гаебем зур икән, гаебем зур икән, онытканмын икән этләренә сөяк ташларга. Рәхмәт сезгә, этләр һәм кочыклар! Бу өреләр калмас без бер эзсез. Аптыраган идем, тема юктан шигыремә өреп кердегез, дидем мин ике аяклы этләргә. Менә һәр тормышта бар инде финал дигән инде. Менә мин инде Хотя үзем думаю, инде йөзне тутырырга, ну, на всякий случай яздым инде бер шундый шигырьләр инде. Бик веселыйрак. Әшиләр. Раз монда китте инде юмор. Менә бер көнне мин үзегез беләсез, мин Яхин белән бер 30 еллар иҗат иттем, дуслар идек. Аннан инде аның тормышында мин дә инде шагыйрь булып үстем. Минем шигырьләргә ул ике теге сезгә таныш җырлар гына түгел, Ялгыз агач, Серле күзләр инде ул инде классика булды инде. Без аның да яздык аның белән рус романсы Любовь моя поздняя. Ул Любовь моя поздняя дигән романсны башкара иде Галина Вишневская. Нидә менә последний аның нинде чыгышында Казанда фурор иде. Ул багышлады. Без аның белән дус идек. Нинде гаилә белән. Без Илһам Шакиров белән 76 году после Илһамского концерта нинде теге Ростропович безне чакырды кунакка. Без төн буе анда шигырьләр укыдык, таныштык. Шундый ул гаилә булды инде. Ул даже Шакировка әйткән, бар син син тавышың, бар дигәне Ля Скалага укырга. Юк, это мин татарча гына исәм инде. Риза булмады аның белән интәргә. Аннан менә хәзер генә вафат булды ни инде, атаклы безнең инде җырчыбыз Галина Образцова, Лена Образцова, ул аның да инде программасы шул шигырь бар иде. Ну, алар чыкты инде пластинкаларда, аны инде Рөстәм теге Ренат Ибрагимов җырлый, һәм башка җырлар, Любовь моя поздняя дигән инде җыр иде безнең. Аннан яздык без аның белән ни Себер романсы. Мин аны Себердә нидә командировка булганда бер татар кызына язган идем берничә шигырь. Шунда ни ул инде Себер романсы булып чыкты. Аны башкара ни Хания Фархи. Барха. Так что без аның дүрт җырыбыз, без тагын да нинди наметкалар бар иде. Но менә дүрт җырыбызны Яхин белән без язган идек. Менә бер көнне анарда кунакта күрдем, шундый автограф Сибир Хакимның шундый юмор белән язган, нигә инде Яхинга аның Сибир Хакимның автографы китапта Яхинга багышлаган. Менә шулай. Ни инде шагыйрь Сибир Хакимның композитор Рөстәм Яхинга багышлаган автографы. Нигә шигырьләр белән язган. Бер карасаң, җәелеп ята арыш, яшел килен төсле, бер карасаң, уйный, дулкынлана, Яхин көе төсле. Сибгат Хәким. Мин аңа инде юмор яздым, елмаю. Хатыннар ни төсле? Бер карасаң, хатыным төлке төсле. Бер елмая миңа, бер әрли. Булсаң, диде, Сибгат Хәким төсле, яратып та куярмын бәлки. Бер карасаң, хатыным моң-җыр төсле, Яхин көе кебек ләбаса. Бер карасаң, кинәт шайтан төсле тәлилкәләр миңа ыргыта. Бер карасаң, хатыным яшен төсле, пулеметтай ата теленнән. Бер карасаң, хатыным ишәк төсле, дефицитлар ташый кибеттән. Бер карасаң, хатыным матур төсле, Квартальныйны алсам эшемнән. Бер карасаң, хатыным хатын төсле, Туры гына керсәм ишектән. Имеш тә айнык. Рәхмәт. Хөрмәтле туганнар, мин сезгә башта үземнең халәтемне аңлатасым килә. Мине атаклы диделәр. Атаклы ул очень знаменитый дигән сүз. Әгәр дә мин дөрес тәрҗемә итсәм. Чынлап та. 14 яшьтән шигырьләр яза башлап, бүгенге көнгә кадәр Ходай Тәгаләдән билгеле булган жанрларда эшләп, 70-кә якын китап чыгарып, һәм Ходай Тәгалә алдында үземнең кулымны йөрәгемә куеп, әйе, Аллаһы Тәгалә, сиңа зур рәхмәт, Син миңа татар милләте өчен иң кирәкле әсәрләр яздырырга мөмкинлек таптың, бирдең. Миндә шундый ышаныч бар. Әйе, мин татар милләтенә кирәкле иң кирәкле әсәрләрне яздым. Ләкин алар халыкка кирәктеме? Алар аны үзләштердеме? Алар аны укыдымы? Алар андагы саф чишмә суын эчтеләрме? Әгәр дә эчкән булсак, без мондый хәлдә булмаган булыр идек. Бөтен нәрсәгә, бөтен нәрсәгә ихтирам белән караганда, безгә татарга инде бу яратып әйткәндә идиот хәлдән чыгып, әйләнчек сарык булудан туктап, я Хода, нәрсә булды минем белән? Бүгеннән башлап мин бу хәлдән чыга башлаячакмын дигән фикер кирәк. Аның өчен милләткә дөрес диагноз кирәк. Ә диагноз нәрсә? Менә мин хаҗда булдым. 11 көн бардым мин автобуста. 12 мең чакрым мин үттем 12 ил аша. Һәм мин Чаллыдан утырып киткәннән соң Мәккәгә барып кергәнче безнең Татарстан, Башкортстан, Идел буе, Дим буйлары кебек матур, бай, гүзәл җирне тапмадым. Ул чынлап та юк. Татарча әйткәндә нет его. Юк. Өч ай яз, өч ай кыш, өч ай җәй, өч ай көз. Бер кайда да юк ул. Нефть тулы, май, ит, сөт, сулар, чишмәләр, урманнар, далалар. А почему мы тогда в таком положении? Если это действительно так. Да потому, господа, без иманнан киткәнбез. Иманнан китмәсәк, без үзебезне алдап яшәргә өйрәнмәсәк, без мондый хәлдә булмаган булыр идек. Әле булса безнең 20 ел имеш без Татарстан суверенитет дигән мактану белән күкрәк кагудан башка, 25 ел, 30 ел эчендә үзебезнең ханбикәбез чүплектә, гафу итегез, бук арасында яткан Сөембикәбезнең кабереннән алып Сөембикәне Казанга алып кайтып җирли алмаган халык Һәм шуның өчен үзенең бердәнбер ханбикәсен, үзенең хатынын ир кулы белән Мәскәүгә саткан милләт, әле булса Аллаһ Тәгалә алдында гафу үтенмичә, ярлыкавын теләмичә, без ничек итеп безнең иманлы булуыбыз мөмкин? Шуңа күрә минем дустым Әхмәт тәмамлаган темадан башлап китәм мин. Мөхәббәт. Без үскәндә әбиләр авылда, әгәр дә бик ачулары килсә, без аларның ачуларын китерсәк, эй мөхәббәтсез диярләр иде. Эй мөхәббәтсез. Моңардан да зур сүгү, авыр сүз юк. И мөхәббәтсез. Юк, без мөхәббәтле. Безгә Ходай Тәгалә аны биргән. Ләкин без аны үзебез биргәнбез. Шуңа күрә татарның бүгенге көрәше сүнеп барган. Һәм бу хәлгә төшкән хәлләрдә дә татарның көрәше Азакка кадәр ул мөхәббәтне, бездән тартып алынган мөхәббәтне кире кайтару өчен көрәш булачак. За возвращение отнятой у нас любви. Урыс империясе татардан мөхәббәтен тартып алды. Һәм без шуны мактыйбыз. Бөтен нәрсә миңа сихри күренә. Яшь үләннең яшел осасы, читән аша күбекләнеп ташкан Минебай бабайларының бакчасы, һәм өч көнлек ай да алтын бөрел, эңгер булып куера ак тынлык сириннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Үзең шатсың, ә керфегеңдә яшь. Мең газапка анда бер савап. Матур буласың, батыр буласың килә, газаплы күзеңә бер карап. Мәгънәсез яшьтә күпме мәгънә бар. Сөям димәсәң дә син ярем, телде инде, йөрәгемне телде. Сөюемнең ефәк хәнҗәре. Без бергәбез, бергә булганнарга киң дөньялар бик тар тоела. Без очабыз, җиргә ак чәчкәләр безнең күкрәкләрдән коела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр. Әйе, тик ясамыйк аңа ташлама. Ах, ялгыш дип тә кызганмыйк без. Мөхәббәттән бит язмыш башлана. Мөхәббәттән бит язмыш башлана. Яшьлегемнең гамәл дәфтәрендә җуелмас бу айлы яткылык. Без бергәбез, сирин күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Рәхмәт сезгә. Минем күп дусларым монда юк. Мәскәүнең үзләрен бик акыллы кешегә саналган монда юк. Алар Әйе. Айдар Хәлим ул националист. Без националист түгел дип үзләренең мендәр өстендә утыралар үзләренең өендә әле. Алар уйлыйлар, алар шулкадәр чиста. Алар аппак аккош. Ә мин карайган. Әлбәттә. Әлбәттә. Менә шуңа күрә әле милләт бергә булмый торып, бердәм булмый торып, хәтта Казаннан кадәр, Чаллыдан кадәр кешеләр килеп өстәлләр өстәленә, мин әйтмичә су да куя алмаган милләтнең киләчәккә барырга хокукы бармы? Өстәлегездә суыгыз бармы дип сораган кеше юк. Кичә монда көне буе булдык. Чәй эчтегезме дип сораган кеше булмады. До какого уровня можно опуститься? Мин бит сездән чәй сорамыйм. Мин сездән ул сүзне сорыйм. Шуңа күрә мин гафу үтенәм. Җәмәгать, киләчәктә, киләчәктә Юк инде, юк, юк, дөрес аңламыйсыз сез мине, утырыгыз. Җәмәгать, беләсезме? Мин сезгә шул кадәр яратам мин сезне. Әгәр дә менә э, минем Китапны ачып караучылар да юк. Курыкмагыз шул китаптан. Мин сезгә җир йөзендә булмаган китаплар алып килдем. Бу милләтләр язган китап, бу миңа җир шары буйлап килгән милли меңләгән хатлардан сайлап алынган мең хат, тысяча писем. Җир йөзендә мондый китап юк. Мин бөек дип әйтмим мин сезгә. Мин бит сезне мине мактагыз дип әйтмим. Мин сездән шушы китапларны укып, ничек итеп татар милләтенең яшәгәнлеген күрсә, күз алдына китерсәгез иде. Бу кешеләр, мең кеше беркайчан да аларның хатлары бу нинди савыт булды менә. Бер кеше дә алар бу, бу ал язган хатлар китап булып чыгар дип уйламаган. Һәр кайсы кеше, һәркем үзенең кайгысын язган. Үзенең уйлаганын язган һәм аларны бергә чыгарганнан соң 1950 нче еллардан, 60 нчы еллардан бүгенге көннәргә хәтле татар милләте кичергән Кайгы-зарлар монда. Һәм аннан чыгу юллары. Монда нинди генә хатлар юк. Америкадан, Финляндиядән, Литвадан, Латвиядән һәм башка илләрдән һәм башка илләрдән миңа килгән. Аларга минем хатлар киткән кайчандыр, ләкин миндә алар калмаган. Копиясен саклап булмый хатның. Мин боларны яндырырга дип мич каршына утырдым мунчага барып. Ике-өч капчык хат. Миңа тавыш әйтте, аваз. Нигә яндырасың? Алар бит милләткә кирәк. Һәм мин 500-не 184 мең акча табып шушы хатларны чыгардым. Ә минем милләтем аны ачып та карамый. Отключайте телефоннарыгызны. Пожалуйста, мин сездән бик үтенәм. Менә һәм тагын менә бер китап. карагыз. Тал баласы Талхаутдин. Монда мин сезгә шуннан бәләкәй генә бер өзек укыйсым килә. 22. Нинди ул сезгә кирәк китап, никадәр кирәк китап моң милләткә. Кискән саен үсә торган тал металл. Монда 22 микән кечкенә генә хикәя, бу 10 ел язылды. Бу елга буенда төште беренче тапкыр. Кызым белән, бәләкәй кызым белән минем монда бик якын кешеләрем бар. Э, гафу итегез, әйтергә онытканмын. Бер нәрсә, кире кайтабыз. Ходай Тәгаләдән төшкән бәрәкәт дигән төшенчә бар. Бәрәкәт. Добрые, изге, аңлыйсыз сез. Кем аңламый сорагыз, чөнки аңламаган кеше калмаска тиеш монда. Бәрәкәт. Менә мин бүген әле татар җәмгыятеннән э, Фәрит Мохтасаров җитәкчелек иткән Мәскәү татарларының җыелышында утырып чыктым 2 сәгать. Мин алар аша Мәскәү татарларының җитәкчеләре белән таныштым. Һәм мин сезгә буш килмәдем. Кичә без көне буе монда дип әйтергә мөмкин, татарның ике бөек кешесе белән без мин алып килдем. Ул миңа Ходай Тәгалә бәрәкәт бирде. Менә сезнең белән алар белән очрашу, сезнең белән очраштыру мөмкинлеген бирде. Бәрәкәт өстенә бәрәкәт. Әгәр дә Ходай Тәгаләнең бирәсе килсә, юктан гына бирә дә куя. Көтмәгәндә генә мин моның белән танышам, ул мине моның белән таныштыра, ул мине моның белән таныштыра. Әй, менә дигән бердәм кешеләр. Һәм менә мөмкин булса тагын бер мәртәбә җәмәгать минем белән килдекчә, кайбер кешеләр монда белмәгән кешеләр бар. Минем белән килде татарның ике ике бөек баласы. Ул рус теленең татар нигезләрендә, татар нигезеннән, татар теленнән туган сүзләре турында, рус теленең механикасы турында, автомеханикасы турында гына шулай әйтергә яраса, ул безнең Нурмөхәммәт Хөсәенов дигән якын дустыбыз килде. Нурмөхәммәт, тагын бер мәртә күренмисең халыкка, залга, бөтен кеше дә сине кичә күрмәгәндер менә. Кичә сирәк китабы сатылды бер алып килгән яңадан мөмкин булса ул мәсьәлә яңадан кире кайтырбыз. Шул ук вакытта ни э, тюркско-татарские корни этрусского итальянского языков дигән инженер килде Казан Чаллыдан. Ул Насим Сахапов, Насим туган күренегез әле. Кичә әйтергә бирмәделәр, кичә булмады. Мин сезгә бер бик важный фикерне әйтәм. Бу очраклы нәрсә түгел, җәмәгать. Берәүсенең рус теленең татар теленнән чыкканлыгын, икенче Европа телләреннән иң нечкә саналган, иң иң милли, иң музыкаль тел саналган итальян теленең дә татар төрки теленнән чыгуы турында китапның язылуы ул очраклы хәл түгел. Ул безнең төрки кабиләләренең кайчандыр Тын океан ярларыннан, татар бугазыннан тарихта ике тапкыр булган бөек күченешләре, чөнки безнең милләтләр күчмә милләтләр, күчмә халыклар күчә-күчә Европага э, цивилизация иткән вакытта итте, итеп, Европага ат күрсәтеп, Дага күрсәтеп, дога күрсәтеп һәм чалбар кидереп, шаровар, бөтенесен без татар халкы, бөтен Европаны яңа исемнәр белән, төрки исемнәр белән сипләп, үзебез шуның кадерен белмичә, 20 гасыр яшәгәннән соң, 20 столетий, күктән Ходай Тәгалә төшерә шуларга аны. Менә нәрсәкәйдә. Түгел болай гына случайно гына Нәсим Сәхәв тоткан да, шул китапны язган, тоткан да Нурмөхәммәт Хусайнов шуны язган. Юк. Ходай Тәгалә безгә тагын бер мәртәбә кисәтү төшерә. Үзегезнең авторитетыгызны, абруегызны белегез. Зур рәхмәт, туганнарым. Мин куанам сезнең белән очрашуга. 20 кеше дә ул Шундый зур көч, әгәр дә алар бердәм булса. Бердәм булыгыз! Берүк бер-берегезне сөйләшкәндә бүлмәгез үтенәм сездән. Менә шушы кечкенә генә хикәя нәрсә турында. Каен искән саен үсә торган тау металл. Туган илләренә кайткач, тал баласы Тәлхаутдинның тамырына бер явыз бәндә балта белән чапты. Тал баласы Тәлхаутдин әнисе белән сәяхәткә чыга атта. Кайткач. Үлдем дип уйлады тал баласы, балта хуҗасының кулында тирбәлеп барган җайга. Ул инде, әлбәттә, безне яраткан Иван. Талны кискән. Мин Тәлхаутдин бит, Тәлхаутдин беттем болай булгач. Юк, без үлмәдек, без исән, диде тал баласының елга үзәнендә киселүдән исән калган төбе тамыры. Тәхаутдиннәр нәселе үлемсез нәсел ул. Үлемнән курыкмасаң, ирек, курыксаң, коллык, дип аваз салды кемдер. Дөрес әйтә, дип өстәделәр башка тал балалары. Әйе, Тәлхаутдин чынлап та үлмәгән икән. Кайтса, ни күзе белән күрсен, киселгән җирдән аның урынына бер, бер генә түгел ике, ике генә түгел өч, өч кенә түгел 1000 тал баласы Тәлхаутдиннәр үсеп чыккан. Мондый хикмәт тал балаларын гаҗәпкә калдырды. Алар бу хакта ата-аналарыннан сорарга булдылар. Кискән саен үсә торырга без мәңге үлемсезмени? диделәр алар, аптырап. Әйе, без мәңге үлемсез. Без тал металл. Без тал татарлар. Диде горур кыяфәт белән тал ана. Без чынлап та тумыштан үлемсез, улым. Анагыз хак әйтә, без кискән саен үсә торабыз, кискән саен үрчи торабыз, диде тал ата күкрәген киереп. Җир шарындагы барлык елга, чишмә буйларының дымлы, бәрәкәтле туфрагында без үсү, үрчү өчен яратылганбыз, балалар. Без киселгән җирдән генә түгел, сагынудан җиргә тамган күз яшеннән дә үсәбез һәм үсәчәкбез, дип өстәде Талана. Алар куанычларыннан кулга-кул тотынышып, түгәрәк күл ярында биеделәр дә биеделәр. Рәхмәт сезгә. Һәр көнне кичкене шушы китапны, менә китаптан бер генә кечкенә хикәя, ул 3 минут. Балаң татарча белмәс тә укысаң, иртән икенче булып уяначак. Чөнки туган телнең үлемсез музыкасы керә. Хәтта синең туган, үзеңнең туганнан туган балаң, туган телен белмәсә дә, әгәр дә ул Сөембикә дигән журналны күрсә, журналның тышлыгын гына, Казан утларын күрсә, кара әле, соң бит бу хәтта без чыгарган матбугатның исеме аша гына да татар милләтен тәрбияләү була. Нигә без шуңа 150 сум 200 тәңкә кызганабыз? Нишләп без үзебезнең матбугат турында уйланмыйбыз? Мәскәү татарына кыенмыни 200-300 тәңкә акча табу? Чөнки һаман шул, теге мин әйткән әйбер. Һәркем үзе бөек, һәркем үзен белә, һәркемнең фәлән, һәркем фәлән. Ярый. Ташлары басты, ташлары басты безне. Биш гасыр ташлардан изелсәң, таш күзеннән җандай чәчрәп чыгып, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Җимертелгән шәһри Казан сыман, атылырга рәткә тезелсәң, җәһәннәмнән кабат күтәрелеп, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Безне талап алар баемады. Хәер сорашалар син күрсәң, без һаман бай, чөнки татарыбыз таңнан торып эшли, без исән, без исән, без исән. Мин сезгә әйтергә онытканмын, бу китапның авторлары арасында минем Вильнюста чыккан э, э, книга печаль Китабыма бик яхшы отзыв язган Михаил Сергеевич Горбачев. Менә монда аның хаты бар. Һәм Шәймиевның монда ике хаты бар. Минем 60 яшемә үткәргәндә Тинчурин театрында концертны алып баручы актер, Россиянең халык артисты Айдар Хафизов хатын укыды Шәймиевның. Минем залда хатын да утыра, Венера. Балаларым утыра. Нәрсә әйтергә соң? Шәймиев мине мактый бит. Мин әйттем, җәмәгать, чынлап та безнең Шәймиев шәп җегет бит. Мин аны сүгә торам, ә ул мине мактый тора. Тәнкыйтьтә торам. Менә безгә Һәркайсыбызга бер-беребезнең кимчелекләрен кичереп, бер-беребезне яклый, саклый белергә кирәк. Кемдә юк ул кимчелек? Миндә дә бар, сездә барыбызда да бар. Без Алла бәндәсе. Шуңа күрә җәмәгать, сезгә сез ял итәргә килдегез. Ял итәргә килдегез. Мин сезгә безнең кызлар дигән, сез карагыз. Аңарда минем мөхәббәт шигырьләре. Болар болар карагыз нинди сурәтләр. Сез ачып карамагач, үзем ачып күрсәтим. Ну, татар кызларының матур икәнен беләбез. Карагыз әле. Мин хәзер сезгә бер-ике шигырь укыйм. Беләсезме, татар характеры турында безнең татар характеры. Менә Хәсән Туфан татарның бөек шагыйре. Бөек шагыйре Хәсән Туфан. Ун ел утырды ул төрмәдә. Өч ел чамасы булды ул сөргендә. Һәм кайткач 56 елда Казанга, 55 56 елда Казанга ул шак шактый гына гомер яшәде. Аллага шөкер, иҗат итте, халыкны куандырды, вафат булды. Һәм мин аның музеена баргач, Кармәт дигән авылда, Аксубай районы. Килеп керү белән музейда кем булмаса, Татарстанда булсагыз, иренмәгез. Ул ерак түгел. Барып карарга мөмкин. Ул шактый бай музей. Хәсән Туфан музей. Керү белән менә шундый язу менә хәл сезгә укырмын һәм миңа шушындый шигырь язарга насыйп итте. Сез карагыз. Татар халкының Явыз Иван кол иткән халыкның улы шушы Явыз Иван халкын яклап көрәшкән һәм шу Явыз Иван халкын яклау өчен японнарга каршы үзен туп итеп атуларын үтенгән хат язган булган ФСБга, ягъни КГБга. Һәм күрәсең, шуның өчендер 70-80 елларда безнең кайберләребезне аптыратып, диссидент исәпләнгән Хәсән абыйга СССР хөкүмәте ике тапкыр Хезмәт Кызыл Байрак ордены белән бирде. Ул бу орденнар бик сайлап кына бөтен кешегә дә таратмыйлар, сез беләсез, өлкән кешеләр. Менә шул турыда мин сезгә бер шигырь укыйм. Иске Кармәттә Хәсән Туфан музеенда. Шигырьдә җәмәгать нәрсә? Шигырь ул ни түгел. Без кабул итәбез шигъриятне еш кына рифмалар яңгырашы белән. Шигырь рифма түгел. Шигырь антирифма. Шигырь ул анда булырга тиеш көтелмәгән фикер, көтелмәгән поворот. Если вы знали, из какого ссора рождаются стихи, кто это написал? Анна Ахматова. Рәхмәт. Менә интеллигенция. Безнең халык укыган халык. Менә күңелле бит ул. Анна Ахматова әйткән, менә шушы турыда бер шигырь. Иске Кармәттә Хәсән Туфан музеенда. Президиуму Верховного Совета СССР. Я обвиняюсь в основном сочувствии к японским самураям. Прошу вас, как одного из лучших сыновей великого народа, направить меня на самый кровопролитный участок войны, дать мне поручение, требующее неминуемой смерти, одевшись гранатой, броситься под военную машину самураев, направиться в торпеде рулевым в сердце вражеского корабля и взорваться или дать подобные целесообразные поручения, чтобы спасти жизнь многих. 11 августа 1945 года Хасан Туфан, поэт. Мин нәрсә дип әйтергә тиешмен? Сез нәрсә әйтергә тиешсез? Мин һәйбәт улың түгелме? Кодрәтле империям. Төрмәңнән тәхтең алдында чал башкаемны иям. Мин һәйбәт улың түгелме? И шанлы империям. Төрмәңнән тугрыдан-тугры колыңны күрче диям. Миңа ат калдырмасаң да, атың буласым килә. Миңа хат яздырмасаң да, хатың буласым килә. Сиңа булган мөхәббәтем җан читлегемдә көйри, синең өчен әзер үземә ясарга хиракири. Арык гәүдәмне ук итеп кордырт та син пушкага, аттыр мине көнчыгышка самурай-япошкага. Ясат миннән самурайны издерә торган бәләк, илдәшләр гомерен саклап мин генә булыйм һәлак. Бәйләп гәүдәмә тоташтан гранат бәйләм-бәйләм, шартлатыйм самурайларның иң куе җирен сайлап. Торпеда рулевоенда мина булып мин аңа шартлатып дошман корабын күрсәтимче дөньяга. Музеен күргән сәгатьтә диссидент остазымның күз яшемдә буылып укыйм диварда хат язуын. Туфанча нечкә киңәя, туфанча яшерен сабыр. Бу хатка 30 елдан соң орденлы булган шагыйрь. Бу хат күзгә күренмиме? Түгелме берәр ялгыш? Ялгыш түгел. Хак, татар хак, хак безнең шундый язмыш. Хәзер сезгә мин үзем кыяр урлап үстем. Сез аны беләсез ул шигырьне, мин сезгә бер шаян, минем шаян шигырьләр күп. Минем берничә бер 5-6 том шигырьләрем бардыр, ләкин мин бу дөньядан шигырем дә танылмыйча һәм прозам да минем иҗатым бәя алмыйча китә. Мин аны беләм. Ләкин Алла бирсә, Ходай Тәгалә без татар мәктәбен аякка бастырсак, татар мәктәбе булмый торып без татарны аякка бастыра алмыйбыз. Иллюзия арыныгыз. Әгәр дә татар үзенең гаиләсендә булса, үзенең баласына тирән белем бирмәсә туган телдә, татарның киләчәге юк, однозначно. Однозначно. Шуңа күрә 5 татар, 10 татар, 20, 30 татар, 40 татар акчаны җыйдык та, икешәр өчәр меңнән, ага, 120 мең тотабыз, 3-4 укытучы, берсе математика, берсе физика укыта, пожалуйста, өйдә. Максим Горький, онытмагыз, бер генә белеп, класс белеме дә юк аның. Но. Максим Горький. Менә шуңа күрә мин сезгә ай башлаган идем. Авылда үстем мин. Авылда үстем. Әгәр дә минем колхоз сугыштан соң 50 нче елларда Хәмит абзый дигән абзый фронттан кайткан инвалид, ничек итеп ул аны эшләгән, кара, высшая математика. Өязе дигән кечкенә елганы буып, анда буа, анда балыклар, анда тегермән дөпелдәп эшләп тора. Шунда ни казлар, шунда бөтен безнең живность үсә. Һәм шунда яме кыяр, кавын. Сугыштан соң аны бит буарга высшая математика ул, буаны син буып эшләтеп кара. И вот менә шунда мин әгәр дә колхоз бакчасына бер тапкыр көненә бер ике мәртәбә төшмәсәм, мин төнлә йоклый алмый идем. Кыяр урламаса. Мин гомумән, гомумән кыяр да һәм кишер дә, ул бик татарча бик матур яңгыраган сүз түгел кишер. Кишернең икенче мәгънәсе дә бар. Ну что, барыбер начар нәрсә түгел. Минемчә. Хәзер, әйе, әгәр дә кишер булмаса, әгәр дә мин кишер ашап үсмәгән булсам, гафу итегез, теге чуашлар әйтмешли, бу кадәрле акыллы булмаган булыр. Чынлап әйтәм. Балаларыгызга мөмкин кадәр кишер ашатыгыз. Мөмкин кадәр, ләкин теш белән. Ул шул кадәр каротин, шул кадәр Ходай Тәгаләдән төшкән көч. Балагызның акыллы, үзегезгә бирелгәнлеген, иманлы булуын теләсәгез, балагызга ашатыгыз кишер. Бисмилла әйтеп. Ул кишерне мин күпме ашадым икән? Бөтен авылның, бездә бит яшьчәне чәчмиләр татарда. Чәчә башладылар. Әллә ул, мин уйлыйм, хәер теге ферма кишере, бәлки ул мал кишере булгандыр, сары кишере. Но минем авылда кем кишер чәчсә, бөтенесе спискта үзем яза алмасын да спискта бар. Мин көн саен да барып кереп чыгам. Хәтта мин э, мәктәпкә төшкәндә, беренче класска төшкәндә, мин бер ай ярым киемем булмагач барырга мәктәпкә бер ай ярым соңлап төштем. Ялан аяк бардым мин кар өстеннән беренче тапкыр мәктәпкә. Мәгъмүр апа килгән, мине имеш класс язырга укырга. Ә мин как раз тупсада утырам кишер. Үзем карыйм. Сорыр апа, мин Сорыр апа, әллә ул балагыз бик балагыз бик кишер ярата инде. Мин әйтә шулай инде көне төне кишер ашый минем улым. Менә шуңа күрә һәм кыяр. Кыярга мин күп төшәдер идем. Минем монда бик якын кешем бар. 15 еллап күрмәгән минем гомумән ул Мәскәүдә, Мәскәү белән минем язмышым бәйләнгән. Мәскәүдә укыдым үз вакытында, литературный институтта, югары әдәби курсларда. Минем монда ике туган абзам, э, Рим э, Султанов, э, Арслан улы укыды, бетерде академия, Тимирязев исемендәге академияне. Ул анда кандидатлык яклады, ул анда Лаборатория мөдире булып үсте, аның тормыш иптәше, ул инде үлде, үлгәненә бер ун елдан артык тора, аның тормыш иптәше Наимә ханым үзе Нижгар ягыннан Өчкүл кызы күренегез мөмкин булса. Менә мине тыңлап утыра. Әйдәгез инде. Менә шундый дусларым, бәрәкәтле дусларым бар, туганнарым бар. Һәм сезгә инде хәзер шушы кыяр шигыренә кайтабыз. Төш вакыты, күләгә төз, сызганып балакларны төштек колхоз бакчасына без кыяр караклары. Өянкеләр, шадра үлән, сайладык позиция, юл уңса, итәк астына 35 кыяр сыя. Кайтты разведка, җиткерде каравылчыдан кинән, Шәрифҗан карт намаз укый Мисыр мәкаме белән. Яратамыз без бабайны, беләмез чамасын да, биш кенә урап китәмез биш вакыт намазында. Изү ачык, бил буыла, ул булсаң да буш була, командир бармак шартлата, я башладык бисмилла. Шуышабыз пластунча җиргә терәп күкрәкне, безне шулай шуышырга бабай үзе өйрәтте. Су белән кояш бәбәе саумы, әй кыяр туган, сөекле хуш исләреңне кем генә иснәп туйган, пешенгән туфрак, яшел җил, үтәрәт араларын кайнардым, яшь кыяр тәме, әллә нәрсәләр тагын. Я ихтыяр, булды кыяр, өстәмәтне шулай да карасалар. Шәрифҗан карт, малайлар дим, малайлар, полундра тауга туры карамый алдын артын йөгерәбез, йөгереп булмый, гүя без йөкле хатын. Шарт итте нәрсә, шарт итте командирыбыз Минҗан, безне узып менеп китте җиденче тизлек белән. Чәчелде бар кыярлары, куян мәллә куалый, үкерә үз туктаусыз йомшак җирен уалый. Без көләбез, йөгерәбез, тагы берне шарт итте. Ләхәүлә, инде көлмәскә миңа да чират җитте. Өттереп ан командирның үзен узып авылга кайтып кердем. Кич белән ат кунасында әрнү кач елмайган Минҗан әйтте, дошман безгә химик корал кулланган. Патрон урынына ул тоз тойган да кыл тойган, тозлатмый кемдер, кызы үсә бер дигән. Кайтты разведка шалтырап, инде калайдан чалбар кигән. Киттек, бабай ахшам укый, Мисыр мәкаме белән. Рәхмәт сезгә. Арымадыгызмы? Юк. Тагын кирәк. Чәчкәләр өстендә дулкын рәшә, чәчкәләр тын ала күгелҗем. Мин булам, җил дә юк ичмасам, бер үземме, һаман бер үзем. Соң сайрамачы кошкай, күңелем төши, мин бит яшьли хистән бөгелдем, бер сандугач кешегә тамук ясый, офыклары янса гомернең. Ышанганмын, инде тырнак итен ерта-ерта кәсне актарып, язмыш кушкан имән төбендә күмәм синең сөю хатларыңны. Акланмаган өметемне күмәм, җир өстеннән өмет йөрмәс, хатлар черер, сөям сүзе генә, ул ялган булса да черемәс. Тубыкланып күмәм хатларыңны, бармак очларымнан кан тама. Хыянәтең синең үзеңнән зур түгел, сине сөям мин, ит син тантана. Чыкны ярып ялан аяк киләм, куе сарут, билдән биләрлек, картлыгыңда сурәтемне күреп, таныш идек дип сөйләдек. Шигырьләр күп инде алар. Шигырь гомумән, шигырь исән булганда халык яшәячәк. Сез, әгәр дә татар милләте һәм аның киләчәге турында проблема белән борчылсагыз, әлбәттә, шушы Нурмөхәммәт әфәнденең һәм шулай ук безнең Нәсим туганымның һәм каршыда утырган безнең күренекле милли хәрәкәт җитәкчеләребезнең берсе безнең Мөхәммәт Миначевлар белән аларның әсәрләрен, аның тоже шулай китабы бар, укымыйча һәм шулар арасында минем бик сәер генә яңгыраган Хунвейбин дигән әсәрне укымыйча бу хәлдән чыгып булмаячак. Сез Хунвейбин әсәрен укымый торып, телисезме сез, теләмисезме? Бу хәлдән чыга алмыйсыз. Мин романымда ул бу инде атала инде өч романнан тора. Анда бүгенге татарның бөтен чирләре, ләкин образлар аша. Ул бик авыр китап. Вакыт-вакыт аны ыргытасы килә. Ләкин бары барып аласың, чөнки аңарда иман һәм нур бар. Шул китапны укымый торып, андагы белемне һәм кирәклекне алмый торып, татар милләте телиме ул, теләмиме, бу хәлдән чыга алмаячак. Күпме безнең балалар урыс телендә укыйбыз дигән булып, үзләренә үзләре зыян салып, ятимгә, тел ягыннан ятимгә һәм дилетантка Һәм әле менә сүзен оныттым, яраланмый, ә контузия. Контузия ала рус теле аша. Рус теле татар телен үстермәде, үтерде. Чөнки без рус телен кирәгенчә педагогик дөрес кулланмыйбыз. Әгәр дә татар баласы татар телен белгәннән соң рус теленә күчкән булган хәлдә татар милләте үскән булыр иде. Ләкин бу рус телен, татар телен бетерү һәм шулай итеп рус теленең үзен дә бетерү буенча бу шундый бер теория. Шуңа күрә татар милләте үзенең туган теленнән башка адәм һәм зат була алмаячак. Ул әле мин яздым, тәмамладым китап, мин атадым аны. Э, ул чыкмаган әле. Э, аның исеме Йөгереп кенә ләй кайтыр җир түгел. Мин булдым Америкада 2 ай, 11 елда. Һәм мин кайткач әйттем. Язмыйм бу китапны, язачакмын. Кайчан шундый теләгем була. 4 ел язмаган мин аны, менә мин былтыр утырып аны ел буе диярлек яздым. Шунда мин аңладым, Туган телнең никадәр важный, никадәр мөһим икәнлегенә һәм хатта New York Times-та газетасында 14 миллион тираж белән 14 миллион тираж белән New York Times-та Канада профессоры э, Ульмстак дигән ханымның О пользе двуязычия дигән зур мәкаләсе басылды. Ул ике телдә укуның, ике телдә фикерләүнең никадәр кешенең тазалыгына файдасы турында докторлык яклаган. Ягъни через сравнительную грамматику туган теле әйтик алма. Әйтик, ну менә, ну язып буламы? Юк, татар татарның улы, татарның улы баласы язучы була аламы, әгәр дә ул кыргаяк дигән сүзне татарча белмәсә? Ярый, сороконожкаларны белә. Сороконожка. Ә татарча кыргаяк дигән сүзне белмәсә язучы була аламы? Юк, конечно. Музыкасы шулай. Без телгә бары тик бирәбез коммуникативный ни, заряд. Имеш, аңлашсак итә. Юк. Телнең беренче бурычы аңлау гына түгел, ул через эстетическое восприятие воспроизвести язык. Без шуны онытабыз. Шуңа күрә, шуңа күрә татар милләте туган теленнән башка беркая бара алмый. Әгәр дә үсәсе килсә. Һәм тагын ни әйеме, э, нәрсә туктаган икән, хәркинатка омтыла. Әйе. Әйе, шушы китап. Шушы китапта ул ханым нәрсә ди? Ул ханым ачкан э, болезнь Альцгеймера бар, дәйме? Ул тикшергән 400, 400 гаиләне, 400 кешене, карт кешене, әйеме? Альцгеймер белән чирләгән һәм чирләмәгәннәрне, картларны чагыштырган да, туган телдә сөйләшкән кешеләрнең, ике телдә сравнительный грамматика аша эшләгән кешеләрнең Альцгеймер белән чирләвенең 5 мәртәбә ким булуын раслаган. Ул уникальный теория. Уникальный. Без аңа үзебез сөйләштек. Вил тапты, анда Америкада ул мәсьәлә җиңел бит. Без э, шуңа күрә дошман күрәбез Американы. Әлдә ул бар әле дөньяда. Җәмәгать. Әгәр дә кемдер Американы хурлый икән, уйлап сөйләсен. Әлдә ул бар әле дөньяда. Мин шуны күреп кайттым. Андагы елмаю беркемдә дә юк. Бу теге Америка яклары минем ниемдә ул э, нуждаться итми минем як, э, мактавымда. Объективный. Ул объективный. Андагы елмаю. Ул шундый елмая. Сине 27 ел көткән. Һәм ышанасың син аңа. Ышанасың. Әнекәй генә, ул кибетләрдә. Андагыларның бер-берсенә булган шаярулар, алар бер-берсен шулкадәр. Менә безнең татар авылы шулай иде без үскәндә. Без безнең Кәркәр авылындагы кебек шулкадәр шаян, шулкадәр тирән акыллы, шулкадәр гади, шулкадәр бер-берсеннән көлгән, иртәгә әкият чыгарыла, әгәр дә берсе берсенә ул бөтен татар авылы шундый иде. Хәзер без киттек аннан. Менә шушы опять Америка китабына кире кайтып, мин ике ай булып, ике ай булып, бер тапкыр тәмәке тоткан хатынны күрдем. Без анда Вилнең улы Солтанга машина алырга барган идек. Ялгышмаса, 37 мең долларга алар аңа бик көчле машина алдылар. Бер хатын почмакта шунда ящикны тәмәке тартып тора. Ящик каршында, ком ящик каршында. Ул ярый, мөмкин. Ә болай урамда мин бер бер исерек, бер шешә күтәргән, бер эчкән, бер тәмәке тарткан һәм бер тапкыр машина туктаткан милиция анда э, МВД фәлән төгәннәр, документ проверять иткән, паспорт сораган нәрсә. Мин шул кадәр өйрәнеп киттем Америка, Вашингтонга баргач, миннән паспорт беркайда да сорамыйлар дип, Россия түгел бу дип, паспортын онытып киткәнмен Принстонда. Нидә бу? Крупнейший зур гостиница әйме Александрия каласында. Моның белән нишлибез дип сорыйлар. Ну, ул поэт ди, әйтә, бит әйтә. Ул аны поэт немножечко с ветерком ди, әйтә. Он пусть э, говорит, если он поэт, на, на ком, на, на татарском, пусть он читает стихи на татарском. Мин татарча укыган без исән. Он поэт. Пропустили. Без, без паспорта. Аларның тарихында беренче тапкыр булган икән бу. Менә шунда тартып тора хатын. Киләм. Йөзе чалшында. Әйтәм, бу Россия. Әйтәм, здравствуйте. Здравствуйте. Откуда? Из Тулы. Тулыдан хатын килгән эш эзләп йөри. Тәмәке тартып тора. Бездән килгән халык әллә каян күренеп тора. Аның йөзе шаушайган, как Мин аны көлеп әйтмим. Менә башта сөйләгән сүзгә кире кайтам, яши белмәвебез безнең. Бу кадәр җир, бу кадәр сулар, бу кадәр байлык, татар җиреннән 5 миллиард тонна нефть биреп, Татар баласыннан автобуста кулыннан ун тәңкәне тартып алган илнең киләчәге бәхете бармы? Конечно, юк. Татар, юк, бала, милләте дә монда важный түгел. Бала иртән күзен ачмаган 17 тәңкәне бездә сездә 50 тәңкәне тотып автобуста. Нинди иман булуы мөмкин? Һәм ул безне борчымый. Без аңа өйрәндек. Чөнки без үзебез дә идиотик хәлгә кердек. Мин сезне гарьләндерәсем килә өчен генә моны сөйләмим. Мин сезне уятасым килә. Уйландырасым килә. Һәм тагын нәрсә укыйм икән сезгә? Әйдәгез, Колмак җыя кызлар. Минем үзеннән-үзе туган шигырь һәм Мостай Кәримнең, һәм Хәсән Туфанның, бигрәк тә Сибгат Хәкимнең яраткан һәм миннән укыган шигыре Колмак җыя кызлар һәм минем беренче мәртәбә Айдар Хәлим булып чыккан шигырь. Минем исем бит Борис, сез беләсез. Паспорт буенча мин Борис. Әти кушкан. Борис, борчылмагыз, урыс сүзе түгел, Барс. Ак барс, Барыс ул, юлбарыс. Без аны без обычный урыска бирәбез дә, урыстан кире алабыз русча. Нефть дип. Ул нефть түгел, аның чын исеме нефть. Ул бездән күчкән. Нефть. Хәзер без йөрибез татар нефте. Ә татар нефте дип әйтергә Ну бит ул урыста кызык бит ул, әйме. Алабуганы басып ала, әйме. Алабуганы басып ала. Александровский дип А хәрефен җиңел әйтә, ә вот Алабуганы урысча әйтә алмый никак. Елабуга. Никадәр Ничек шул кадәр булырга мөмкин? Кабахәт. Кабахәт. Елабуга. Бөтен дөньясы шушы. Татарстан буйлап үтегез. Кашка дигән елга булса Кашкинка, Кан өстәгәч русча әйләнә. Скин өстәсәң Минзәлә Мензелинский, ул тоже урыс сүз икән. Минзәлә ул ял итү урыны дигән сүз гарәпчәдә, Минзәлә. Мензелинский ул рус сүзе уже. Бөтен Европа, бөтен Россия Төрки сүзләре белән һәм менә Нурмөхәммәтнең сүзләренә һәм безнең атамаларыбызга язган китапларына туры килеп килгән хәлдә, кайткан хәлдә. Ярар, мин сезгә Әйдәгез, колмак җыя кызлар дигән шушы шигырь әйе мин э, беркемгә әйтмәдем. Казан утларында э, ни, э, а, Казан утларында шигырь чыгып бара. Юк, болай. Әгәр дә, ну, кызык аның, тарихы кызык бит. Мин икенче курсны бетерәм, журфак, Казан университетында. Э, Лобачевский китапханәсендә мин бик ярата идем китапханәдә утырам. Мин иң соңыннан мине куып кертәләр, куып чыгаралар. Бит иң соңыннан ул китап өстендә утыру, аның инде ул сирәк, андагы иң күңелле, иң бәхетле минутлар мин шул Татарстан китапханәсендә э, Лобачевский вакытында үткәргән минутларым булган. Әйе, шуннан чыгам, тәмәке тартырга микән инде, карасам, Хәлиф абый Курбатов дигән фән докторы, ул миннән дә көчлерәк пеләш, мин чыкта әле пеләшем ачык кына киләдер ие. Мин бардым да. тәмәке тартырга. Ә ул оқып ята, нәрсәгәдер агач төбендә. Ә ул ни өчен мине белә? Без аның белән Профсоюзный урамындагы укытучылар йортында, хәзер укытучылар йортыннан татар укытучыларын куып чыгарып, анда хәзер синагога, ул бинада. Менә шунда мин уйнадым театрда. Менә шул театрда. Без анда бергә уйныйбыз. Ул хатыннан аерылган ирләрне уйный, мин я аның энесен, я фәләнрәк. Әйе. Ул әйтә, Борис, ни хәлләр? Мин әйтәм, ярыйсы, э, Хәлиф абзый. Менә синең шигырьләрең ошый миңа, ди, ләкин исемең ошамый. Мин әйтәм, мин үзем дә ул турыда уйлап караганым бар, мин әйтәм, әлбәттә, милли шагыйрь никак Борис була алмый, чөнки безнең милләт аны кабул итә алмый. Борис, Барс дип әйтсәң дә аны кабул итми. Әйе, хәзер син ди, нигә ди, менә мәсәлән, Айдар. Мин йөгереп керәм кире китапханәгә. Алам сүзлекләр исемлеге бар. Зур теге. Имен Российской Федерации, России, СССР, сборник имен. Карыйм анда татарда бар, башкортта бар, казахта да бар, төрки халыкларда бар, Айдар. Айдар, әлбәттә, башка мәгънәләре бардыр, мин сразу күргәне була иде. Бөдрә, әйтәм, миңа шәп була иде, бөдрә. Кудрявый. Айдарлану. Ни айдарланасың, ни бөдрәләнәсең дигән сүз. Икенчесе, пред, э, предводитель войск, предводитель. Ну, тоже әзрәк килә бәлки, миңа туры киләдер чуть-чуть. Менә шулай иттереп, мин бардым да, Казан утларына килдем. Казан утларында минем сентябрь санында, бу как раз июнь айлары. Казан утларында шигырьләрем чыгып бара, Тальян моңы һәм шушы Колмак җыя кызлар. Хәзер сезгә укыячак шигырь. Утыра Нурия абый Арслан, бик зур зур шагыйрь инде. Ничек хәлләр бит, менә шулай абзый исемне үзгәртергә бит. Бу читкә карады. Чөнки исемне үзгәртү ул заманда иң каты милләтчелек иде, национализм. Тем более урыс исемен, получали. Урыс дип карый бит Бориска. Ай, так. Син серьезно? Әйтәм, әйе, Нурия абый. Но ул бик милли җанлы абзый иде. Аның беренче хатыны Әминә Бикчәнтаева шагыйрә, балалар шагыйрәсе, икенче хатыны марҗа иде. Соңыннан Мәскәүдә укыганда мин аларны еш кына кабул итеп, үзендә кунак итәргә туры килде, литература институтында укыган заманда. Анысы икенче мәсьәлә. И вот, нәрсә әйб язылмый? Ничек язылмый? Мин әйтәм, Борисны сыз. Менә мин сезгә 100% дөресен сөйлим. Сызды. Нәрсә язабыз? Әйтәм, Айдар. Это офнусыз. Мин как ракета выбрасываю вторую степень ракеты. Гафу итегез. Кирәкми ул миңа оф. Чей сын? Халимов сын. Чья дочь? Фәләнә дочь. Ул шуннан килгән. Без бит хәтта фамилиябезнең үзебезнең түгел. Бөтен нәрсә буталган. Әле мало того, пенсия килгәч, сельсоветка килгәч, анда неграмотный секретарь, ничә урыс булса, зачем такое имя дип, аны 40 мәртәбә хаталы язып, соңыннан почта ниләргә күчеп, паспортларга күчеп, аннан Селимзиновны, анда кем әйме, Юрий Земелович Кимилыдинов дип тә. Айка, понимаете? Шуңа күрә, шуңа күрә җәмәгать, әйе, Айдар Хәлим, әйбәт булды. Беркемгә әйтмәдем мин. Экзаменнар бетте, мин кайтып киттем авылга. Наимә белә, без Рим белән ел саен авылга кайтып печән чабабыз, аның ире белән. Печән чаб, безнең печән чаб, мин печән чабу буенча авылның мужикларын читкә куя торган җегет идем үскәндә, яшь чакта. Ага. Һәр кайт, кайттым да киләм. Ә минем гадәт бар ие, укырга киләм бер 5-6 көн соңлап. Соңлап килмәсә, минем мин түгел ул. Һәр кердем общежитие, Матур, бер где-то 5-6 сентябрь, матур кояшлы көн. Кердем коридорга, 25 бүлмә минем беренче катта общежитиедә. Ишекне ачтым. Радиодан как раз сәгать 12ләр булган Казан радиосыннан Казан утларына бара күзәтү, обзор. Ринат Таҗетдин минем дустым, Россиянең халык артисты, бу хәл, сез аны беләсез. Укый текст. Казан утларында Айдар Хәлим дигән яшь шагыйрьнең фәлән-фәлән шигырьләре басылган. Хәзер мин сезгә шуның Колмак җыя кызлар дигән шигырен укып ишеттерәм. Мин торам бит, молодец, беркемем юк. Аны кинога төшеп калса шәп булыр, әйме. Укып, әйтәм, ничего, нормально. Нормально, әйбәт. Шулай китте, китте. Казан утлары урамына чыксам, Казан утлары Язучылар союзына киләм, Равил Файзуллин, ә ул чакта мин бердәнбер идем. Чөнки беркем дә, барысы курыкты псевдоним алырга. Миннән соң бер 20 елдан соң алды Гәрәй Рәхим, Григорий Родионов керәшен. Рөстәм Мингалим алды бер 25 елдан соң. Равил Файзуллин алмады. Рәдиф Гаташ алды бер 25-30 елдан соң. Мин шулай беренче булып йөрдем. И вот шул кадәр милли үземне тойдым мин әйем исем алгач. Түбәтәй киеп килсәм, Марс Шабаев дигән урыны оҗмахта булсын, Марс Шабаев, нәрсә, син дә милләтче булдыңмы әллә? Түбәтәй киергә ярамый. Ул кошмар иде. Хәзер бит без икенче заманда яшибез. Все-таки үзенә күрә юк дисәң дә бар бит инде. Безгә эшли генә белергә кирәк, җайлап. Ярый. Менә шушы шигырь сезгә. Озак сөйләдем мин, сүз башы. Языкай буйларында туган як гүзәлләре бергәләп колмак җыялар гөр килә үзәннәре. Кызларымның буйсыннан көнләшә тал нечкә бил, нечкә бил талларга кунып хискә баткан йомшак җил, күзләрендә мөхәббәтнең чакма ташы чаткысы, кемнәргә бәхет китерер бу күзләрнең яктысы, Ургылып аккан толымнар сез таулар чишмәсеме, Таулар кырыслыгын мактыйм, кызларым, ишетәсезме? Аяк асты абага, абага чыгын кага, Абагаларга сарылып талгын гына җыр ага. Язекәй ентылып та аккан су, вай-вай-вай, Синнән башка күңелем ямансу. Туктамый җыегыз колмак, туктама җыр, туктама, Колмак булып итәкләргә алкалы бәхет тама. Язекәй буе тау-тирәк, вай-вай-вай, Күңелең якын иткән яр кирәк. Туйлар белән гөрләп тора кышларын туган ягым, Татарым куя табынга казылыгын ачып алын, Мин кайтырмын, гүзәлләрем, тауларда күлләр тонгач, Чут-чут итеп сайрар шулчак йөрәгемдә сандугач, И җирем, түгәрәк табын, ап-ак шәлеңне ябын, Ябын да ап-ак шәлеңне, шәмдәлләр булып кабын, Кабынсын шәмдәлләр булып, язы үзәннәр, Яшәсен тауларда үскән кәркәле гүзәлләр. Рәхмәт, җәмәгать. Сорауларыгыз бармы? Сорауларыгыз бармы? Бераз ял итеп алыйк. Юк, ял түгел инде җиткәндер инде хәзер халык бит арыгандыр. Пожалуйста. Сезгә мин теге Тукта, ни? А, ну, на. Давай. Давай, конечно. Мин сиңа бирәм аны үзем. Ни, үзем бирәм сүзне, үзем. Яхшы, яхшы. Ай, пожалуйста. Әйткән укыдыгыз журналистиканы. Тагын да ниттегез, театр турында сөйләштегез. Сез артистмы булып уйнадыгыз, конечно. Сезгә артист булып Галиәсгар Камал театрында уйнарга тиеш идегез сез. А, рәхмәт, туган. Дөрестән үк. Рәхмәт. Мин театрны яшьтән бирле. Рәхмәт. Автограф. Рәхмәт. Кызыклы. Аңладым. Дөрес әйтә, җәмәгать, бик кызыклы сорау бу. Миңа аны әйткәннәр бар, ләкин бу мин кылану да түгел, мин шуны шулай мин, шулай мин татарча әйткәндә я урожден дип әйтим микән инде. Миңа вообще гомумән Казанда укыганда минем алдымда өч ни шундый килеп туды, өч дилемма. Кем булырга миңа? Мин бик мин уйнамадым сәхнәдә, мин яшидер идем, мин сәхнәдә уйнамый идем. Артист булыргамы? Аннан мин бик яраттым фотога төшергә. Эй, ул фото, фото, фото. Фотога төшергә яраттым. Әйе. Мин көнгә чыксам, бу кешене ничек, бу яктан кәкре булса, боларак, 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 боларак. Менә көнем үтәдер, бу кешене ничек төшерергә, бу җирне ничек төшерергә. Һәм минем Казанда икенче, өченче курста укыганда ике тапкыр үземнең персональный фотовыставкам булды. Әгәр дә мин фото буенча китсәм, мин, конечно, бик сирәк фото була алган булыр идем, бәлки. Кем булырга? Язучы булыргамы, шагыйрь булырга? Мин болай әйттем. Минем бар иде бик көчле аппаратура. Бөтен фотоаппаратураны ике чемоданга төяп, мин итеп тапшырдым теге э, саталар бит әле, ничек аталар кибет? Комиссионный. Комиссионный тапшырдым, өч сызганда өч тәңкә, биш тәңкә сатып беттем. Котылдым берсеннән. Икенче әйеме артистлыкка бармадым инде һәм шигырьдән китәргә булдым. Менә сезнең соравыгызга рәхмәт, туган. Кадерле милләттәшләр, сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Сез һәрберегез үзегезнең үзегезнең шәхси вакытыгызны кызганмыйча бүгенге кичәгә килүегез өчен бик зур рәхмәт. Сезнең арада бик күп шундый сәләтле кешеләр. Кайсыларыгыз шигырь яза, кайсыларыгыз ниндидер фәнни хезмәтләр чыгара. Һәрберегез уйлана безнең татар халкының, милләт халкының язмышы турында. Һәм менә бүгенге чыгышында Айдар әфәнде атап үтте. Ни өчен безнең милләт шундый хәлгә төште? Без бетә барабыз бит, ди ул. Икенче яктан, безнең татар халкында шуның хәле бай милли, милли мирас. Менә инде аларны сандыкка тутырсаң, анда бәлки менә шушы Торып кала, алай торып кала. Бу бүлмә шыплап тулган булыр иде. И шул вакытта без үзебезнең телебезнең кадерен белмибез. Җырларыбызның, әкиятләребезнең, мәкальләребезнең, һәртөрле риваятьләрнең без аларны нишләптер ниндидер без һәрвакыт яңа нәрсәгә табынабыз. Менә безгә көнбатыштан хәзер яңа теге мәдәни нәрсәләр кертелә. Анда нәрсә генә юк инде. Кеше уңышлы булырга тиеш, кеше үзенә ышанырга тиеш. Ул куйган максатына ирешергә тиеш. Аның өчен нишләргә? Килегез сез безгә укырга дип алар чакырып йөриләр. Бөтен интернет тулган. Яшьләрне җыялар, җыялар да аларга һәртөрле лекцияләр укыйлар һәм акрын гына аларга лингвистический программирование дип атала. Үзләре теләгән нәрсәләр көтәләр. Әйе. Бу нәрсә э, кешене переформатирование дип атала. Безнең татар халкы да шушы агымга кушылып, безнең оланнар, балалар яңа халык формалаша. Менә шундый безнең Россиядә э, менә шундый нәрсә бар хәзер республикада. Ә ни өчен шундый нәрсә барасың? Ни өчен бу агымга безнең татар татарларның, безнең балаларыбыз да кушыла? Шундый очраклар бар. Әйдәгез бергәләшеп уйлашыйк әле. Иң беренче сәбәп, без үзебезнең э, мәдәни, милли мирасыбызга битараф булуында. Менә Татарстанны алыйк. Татарстан безнең туган бишлегебез. Моны безнең һәрберебез белә. Әгәр сез авыллар буйлап йөрсәгез, безнең татар авылларында һәрберендә кырт иткән мәдәни э, мәдәни бинабыз бар, клублар. Алар борын клублар иске агачтан иде. Аларны хәзер шәпләп инде бер 20-30 ел элек Таштан, кирпечтән матур иттереп ясадылар. Анда затлы менә шундый пәрдәләр эленгән, матур шәмдәлләр эленеп тора. Һәрбер клубта эшли аның җитәкчесе, мәдәни җитәкче. Әйбит. Ә клублар эшләми үзе. Безнең Казан тулы шагыйрьләр, язучылар, менә Айдар Хәлим белә буладыр. Безнең язучылар, язучылар оешмасында бер 300 ләп язучы, шагыйрь әгъза булып тора. Ә безнең авыллар да тынлык, шомлык. Ни өчен без шундый хәлгә төштек? Безнең хәзер авылларыбызда эш мәсьәләсендә аларның җирләрен тараттылар да теге яңа үзгәртеп кору заманнарыннан соң менә бу яңа ниндидер кагыйдәләр килгәч, балалар тагын да күпләп якка китә башлады. Ә авылда китә алмаган калганнары шулай әкрен генә яшәп ята. Алар Китап та укымый, гәзит тә алдырмый, клубларга да чыкмый. Ә ни өчен безнең клублар эшләми? Ни өчен анда нәрсә өчен акча алалар безнең андагы э, клуб җитәкчеләре? Ни өчен алар язучыларны күрмиләр? Ни өчен алар ишетмиләр аларның сүзләрен? Но вот часто мы собираемся, э, что называется, на кухне, и э, в наших обсуждениях все время, ну где же наши достойные татары? Где же вот общее чувство татарского достоинства? Вот каждый из нас это чувство потерял настолько, что мы только шушу, мушу и дальше ничего нету. Э, нету смелости, э, подхалимаш, э, ну и прочее, прочее, прочее. Огромное здание, огромная Москва, огромное количество татар, Татарстан, прочее. А достойных людей единицы, как в исламе, так в дипломатии, так в экономике, так в том, в чем мы должны восстановиться. Мы не восстановимся, пока не, не придут, или из нас не выйдут, или мы не родим, или мы не подумаем достойных людей, которых мы можем уважать. Любое наше начинание, программы создают, темы создают, пошло-пошло и сломалось. Фестиваль, конгресс, все что угодно, все сломалось. И все время упирается, э, бу кешегә мин ышанмыймын. Бу и так, и так, и так далее. Вот эта точка, когда каждый из нас, и, и самое главное, вот тот, кто из нас вышел и будет что-то возглавлять и извести, вот уровень его достоинства и авторитета, вот возможно это или нет? Или... Безгә Менә шушыннан гына да, шушыннан гына да әйтик, почему бы структурный хат язып менә шуна, хәер менә кул куябыз егермеләп кешегә, кто-то берется, обязательно кремлевская администрация итеп бирә, аны ай саен кабатлап тора, каждый раз повторяет, чтобы следить за ходом письма. Менә шундый үзебезгә дә методы борьбы нам не хватает. Әлбәттә, бу полностью ответ түгел сезнең. Сез куясыз такие глобальные проблемы, которые мне поэту не решить. Как не решить? Поэт все решает. И вот, э, конечно, конечно, если, если был бы Аракчеев, там его близкий друг, и Николай Первый мне бы дал миллион долларов, миллион э, дол золота. Но он не, мне не дает. Если бы, а, напомню, если бы менә сез миңа бирсәгез хотя бы 100 миллион, Мин әзрәк сезнең өчен көрәш алган булыр идем. Ә ничек? 100 миллион хотя бы. Хотя бы дип әйтәм мин. Китапны килеп карамый дип әйтте бит, какой аңарда 100 миллион? Ачып та карамый. Ачып карамый китапны. Ул менә шулай үтә. Ул бит курка китаптан. И вот, әгәр дә миндә 100 миллион булса, мин башлаган булыр идем с издания одной газеты хотя бы 100 тысяч на татарском, русском языках. Ул булыр иде шундый газета, кем укыгандыр мин чыгарган журналны, Аргамак дигән журналны. Монда бардыр бер-ике кеше, бер-ике кеше әйе. Мы создали лучший журнал Аргамак. Заманасында. Но мин Шәймиевне Татарстан картасына бер, бер аягы чабатада, икенче аягы читектә утыртып чыгардым да, шуның өчен я был уволен с поста. Шулай иттереп, менә без шушындый журнал мин чыгарган булыр газет на татарском, русском языках. Я бил бы татарский народ справа, слева. 10 лет. Ун елдан соң, шушы кадәр татарны кыйнаганнан соң гына татарны мин, ә, кара әле, минем белән шундый хәл булган икән дип айныта алган булыр идем бәлки. Через 10 лет, но не раньше. Он настолько ошеломлен, һәм ущемлен, и настолько очумелый хәлдә. Һәм ачкан булыр независимое телевидение. Бу телевидениеләрне вообще карамаска. Ну давайте все вместе снимем. Может, вас чуть-чуть Плотнее, плотнее, я конрак. Так, это вот пока уберем. Фотографируем, не волнуйтесь, уже фотографируется. Ой, Шамиль, давай, я поближе, да, вот. Все ваши? Свет, свет, свет. Сейчас дадим свет, вот светом дадим. Так, кто тут ходит, а? Барыгыз да басыгыз. Рәшит. Рәшит, Рәшит. Рәшит, кил. Рәшит, кил монда. Рәшит. Рашид! Глухой! Фердинанд, бас, бас. Внимание. Так, кто повернулся опять, Хатан? Так. Наимә, син мондамы? Наимә. Даяр, фотографируйте, пожалуйста, Наимә. фотоаппаратка берегез кем булса. Сейчас попробуем. Менә монарга, менә монарга. Пожалуйста. Наимә. Видео тегин монда. Идите сюда с нами, встаньте, а в общую фотографию вы попадете. Что?